Кайтам әле әлдермешкә, әлдермешкә кайтам әле, шишмәгә төшәм әле, шишмәгә төшәм әле. Латин Америкасында яшәп тә туган телендәге җырларны онытмый ул. Алиса Гыйләҗева Казан кызы. Кияүгә чыгып 16 ел элек Перуга күченеп киткән. Хәзер татарларны телебезне шунда таныта. 2 года уже назад 2020 елда Перудагы татар иҗтимагый оешмасын ачып җибәрдек. Дөрес, пандемия таралу һәм аның белән бәйле чикләүләр тулы куәткә эшләргә ирек бирмәде. Хәзер менә яңа планнар корабыз. Татлам. Латин Америкасы татарларын шулай дип аталган оешмага берләштерә ул. Әлегә составында 18 кеше генә. Бәхеткә күбесе яшьләр шуңа сөенәләр. Милләттәшләребез генә түгел, татар тарихы, мәдәнияте, йолалары белән кызыксынып килүчеләр дә бар. День Республики Татарстан, который мы провели в прошлом году. Узган ел Татарстан көнен уздырдык, ә быел Перуда беренче тапкыр Сабан туе гөрләде. Иң элек килгән халыкка бу бәйрәмнең тарихы, аның барышы турында сөйләдек. Аннары Сабан туе үзе башланды, милли уеннар, җыр биюләр оештырдык. Праздник, который с успехом прошел. Перуда татарлар саны 50ләп дип саныйлар Алиса оештырган берлектә. Тарихи ватаннан читтәгеләрне иң борчыган проблема – тел мәсьәләсе. Сегодня мы занимаемся этим, а завтра кто встанет на наше место? Үз милләтеңә мәхәббәт телдән башлана. Шуңа да үзебезгә киләчәк буынга аны белү кирәк. Яшьләргә үзләренең татар булуларын аңлавына җитми. Алар телне, гореф-гадәтләрне саклаучы булсын иде. Хәзер моны без башкарабыз, ә киләчәктә кемнәр? Шуңа да Латин Америкасында гомер итүче татарлар тел өйрәнү буенча онлайн клуб булдырырга җыена. Аны гамәлгә ашыруда ватаннарыннан да ярдәмгә өметләнәләр. Моның буенча сөйләшә башлаганнар инде. Гөлназ Сайфетдинова, Александр Вольнов, Яңа гасыр каналы.